Исәнмесез. Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыруда агач атамалары белән бәйле фразеологизмнар турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Ике тел вәкилләре өчендә фразеологизмнарда усак атамансының кулланылышы хас. Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә аңа түбәндәге билгеләмә бирелә. Усак аксыл яшел төстәге шымак айрылы киртләч яфраклы йомшак агач. Усак агачының җилдә җилфердәп кылтырануы да гомум мәгълүм. Шуңа күрә ике халык туңудан, куркудан калтыраган кешене фразеологизмнарда нәкъ менә усакка тиңли. Мәсәлән, усак яфрагы кебек дерелдәү, дрожать как осиновый лист. Нарат агачы рус һәм татар теле фразеологизмнарында шулай ук еш очрый торган агач атамасы. Белүебезчә, нарат мәңге яшел ылыслы агач. Аны авырлыклардан чыгу юлын тапмаганда, ап-ачык мәсьәләне дә хәл итмәгәндә кулланалар. Мәсәлән, Үч нарат арасында адашу, заблудиться в трех соснах. Чыннан да, әлеге фразеологизм алда әйтелгән сүзләрне раслый. Татар телендә шушы ук мәгънәне ике карама арасында адашып калу фразеологизмы да белдерә. Гомумән алганда, агач атамасы булган фразеологизмнар ике телдә дә күп. Кайбер очракларда алар белдергән мәгънә төрле берәмлекләр аша гына күрсәтелә. Татар телендә бер агач атамасы кулланса, рус вариантында аны икенче агач атамасы алыштыра. Әйтик, карама, сосна, нарат, береза белән алышына. Агач атамалары кергән әйтелмәләрне татарчадан русчага тәрҗемә иткәндә, алар һәр очракта да калькалаштырылмый. Шунлыктан бөтенләй башка синоним фразеологизм барлыкка килә. Мәсәлән, кәкре каенга тирәтү, посадить в галошу. Әлеге дә баягы шул бер каен таягы, сказка про белого бычка. Соңгы фразеологизмда каен таягы урынына шайтан таягы дигән вариантта кулланылырга мөмкин. Кешене тәмам хур итеп алдалаганда, көлкегә калдырганда, карама келенә утырту, каеш биреп юкә алу, агач атка атландыру, юкә агачка атландыру дигән гыйбарәләр кулланылуы мәгълүм. Рус теленә алар обвести вокруг пальца, ставить в неловкое положение берәмлекләре аша белдереләләр. Бик якын, бер-берсеннән аерылмас, гел бергә яшәүче ике кешегә карата, ике энә бер җептә, ике каен бер төптә дип әйтәләр. Татар телендә бу әйтелмәнең синонимнары да очрый. Ике энә бер җептә, ике имән бер төптә. Ике тирәк бер төптә, ике төймә бер җептә. Рус теленә аларны водой не разольешь, водой не разлить, не разлей вода кебек фразеологизмнар аша тәрҗемә итеп була. Рус телендә дә үзара синоним буларак йөри торган фразеологизмнар арасында агач атамаларының кулланылышы шактый. Аларны рус теленнән татарчага тәрҗемә иткәндә кайбер компонентлар төшеп калырга, яисә алар башка сүзләр белән алмаштырылырга мөмкин. Мәсәлән, дождешься от вербы яблок дигән фразеологизм берәмлек бер кайчан булмаячак, эшләнми торган эшкә, күренешкә карата әйтелә. Татарчага тәрҗемәдә тал компоненты кулланылмый. Сүзлекләрдә бу берәмлек бары абага чәчәк аткач дип бирелә. Әлеге очракта бу компонентның төшеп калуы мәгънәгә зыян китерми. Монда нинди мәгънә салынуы үзеннән-үзе ачык аңлашыла. Крепкий как дуб гыйбарәсен таза, нык гәүдәле кешегә карата әйтәләр. Татар теленә бу фразеологизмны агач атамасын кулланмыйча гына тегермән ташы, төп кебек, төптән юан чыккан әйтелмәләре алыштыра. Надан, хәрефтә танымаган кешегә карата да имән, дуб сүзе кулланыла. Мисалга, дуб-дубым әйтелмәсен китереп була. Татар телендә исә бу мәгънәгә әлепне таяк, вауны чукмар дип тә белмәү гыйбарәсе туры килә. Билгеле булганча, хәзерге вакытта мәгълүмат чараларында күпчелек хәбәрләр тәрҗемә ителеп, ике телдә дә бирелә. Шунлыктан тәрҗемә итүчеләрдән тотрыклы төзелмәләр белән аеруча сак булу сорала. Чөнки турыдан-туры тәрҗемә үз-үзен һәрчак акламый. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сыңгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.